Исәнмесез, турдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студиядә Игел Бәдретдинова. Бүген Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның республика районнарына шикле сәфәрләре башланып китте. Ул Казан артына юл тота. Район уртасында экопарк, яңа юллар, заманча балалар бакчасы, Балтач районында президент дәүләт программаларының ничек тормышка ашырылуы белән танышты. Тормыш сыйфаты буенча Балтач Татарстанда 22-нче урында. Районда җитештерелгән товарларның яртысы авыл хуҗалыгы продукциясе. Президент яңа объектларны ничек бәяләде? Балтачтан Рани Абдрахманова репортажы. Яхшы мәмәндән сезге, уярга. Рөстәм Миңнехановның Балташка сәфәре Салкын Чишмәдән башланды. Әлеге ял урынын уңайлы шәһәр мөхитен булдыру федераль программасы буенча цикләндергәннәр. Президентка парктагы балалар мәйданчыгын, күперләрне һәм яңартылган чишмәне күрсәттеләр. Салкын Чишмә Балташта иң билгелеләрдән. Риваятләр буенча ул 17-нче гасырда барлыкка килгән. Суын эчәр өчен дә, хуҗалыкта кулланыр өчен дә Балташ халкы монда йөргән. Хәзер төзекләндергәч парк тагын да күбрәк кешене үзенә җәлеп итә. Рөстәм Миңнехановка да шул хакта сөйләделәр. Безнең Чишмә буе элек бик ямсыз ие, сазлык ие, күңелсез ие. Ике ел инде шуны рәтләп, әкияттәге шикелле могҗизалар ясап куйдылар. Сөенеп киләбез, сөенеп кайтып китәбез. Кичтән төшәбез әле шунда сәгать 10-ларда, кышлы сайрамны тыңлап кайтып китәбез. Безгә бик ошы. Нормада бүген бәйрәм, бар балалар сөенгән. Бүген безгә кунакка Рөстәм абый килгән. Мунысы күршедәге Нурма авылын биредә бүген Турғай дип аталган яңа заманча балалар бакчасы ачтылар. Монда 120 сабый йөриячәк. Бакча заманча җиһазландырылган. Татарстанда быел шундый 16 мәктәпкәчә белем бирү оешмасы төзелә. Бик матур, бик күркәм. Һәм бүгенге тантана ул безнең киләчәгебез бар, безнең балаларыбызга шартлар тутырылган. Безнең садик иске иде. Менә мин үзем лично садикка йөргән садикка минем кызым йөрде тоже. Минем үземә инде хәзер 85-нче елган яшәеш. Ул инде безнең хайран элеккеге садик иде. Менә Аллага шөкер яңа садик төзелде. Минем улым бар, Алла бирсә, мин улымны шушы садикка бирәм. Алла бирсә, садигыбыз ачыла, Нурма җирлегендә бик матур садигыбыз, бик матур шун халык ачык, шундый тәрбиячеләребез дә бик әйбәт. Алла бирсә, кызым белән менә көтәбез садикны. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит республика акциясе буенча 1-нче сыйныфка баручы 8 балага мәктәп кирәк-яраклары бүләк иттеләр. Рөстәм Миңнеханов Балташтагы юл төзелеше идарәсе эшчәнлеге белән дә танышты. Оешма былтыр 1 миллиард сумлык эш башкарган. Быел җитештерүне арттыру өчен яңа асфальт булгату җайланмасы сатып алынган. Ул сәгатенә 160 тонна катнашма әзерли. Авыл хуҗалыгы тармагына аерым игътибар. Балташ районында 30 мең гектарга якын урып җыю мәйданнары бар. Кырларның 92%-ында ашлык җыеп алынган инде. Гектарыннан уртача 20 центнер иген чыга. Балташ мөгезле эретерлек саны буенча Татарстанда алда бара. 57 мең баш мал туарлары бар. Быел һава торышы коры тору сәбәпле аларга азык әзерләү буенча кыенлыклар бар. Президент тармак министрлыгына проблеманы хәл итү юлларын уйларга күрсәтмә бирде. Тиештесен авыл хуҗалыгына бирәбез. Да, конечно. Чишмәләр матур булган. Балалар бакчасы яхшы. Балташ үсә. Исәнлек кирәк. Бүген районда 34 мең кеше яши. Дәүләт программалары аларның тормыш сыйфатын яхшырту өчен эшләде. Бүген кешеләр белән аралашу шуны күрсәтте. Балтач районыннан Рәни Абдрахманова, Алмаз Зыядинов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов Кукмара районында да булды. Монда ул Барс Арена спорт комплексын ачты. Биредә бер юлы 75 кеше шөгыльләнә ала. Тренировкалар, баскетбол, волейбол, мини-футбол, көрәш белән шөгыльләнер өчен заллар, шулай ук тренажерлар залы бар. Президент Кукмара халкын яңа спорт объекты ачылу белән котлады һәм республикада физкультура, спорт белән шөгыльләнүчеләр санын арттыру өчен зур эш алып барылуын ассызыклады. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов Гаврилов исемендәге сөт комплексында булды. Анда 600 башка исәпләнгән терлек абзары төзелгән. 2 ел эчендә баш санын 1200-гә җиткергән ниятлиләр. Кукмара районында президентка металл савыт-саба җитештерү буенча яңа цехны да күрсәттеләр. Монда эшне туктаусыз оештырган ниятлиләр. 240 эш урыны булдырылачак. Әлбәттә, Кукмара матур гына үсеп килә. Без менә килүгә карап чыктык эш урыннары, яңа производстволарны. Шул чакта күрәбез, ничек итеп халык төзей, ничек Кукмара үсә. Әлбәттә, кешегә нәрсә кирәк? Кешегә шартлар кирәк, яшәү шартлары кирәк, мәктәп кирәк, спорт биналары кирәк һәм эш урыннары кирәк. Бу мәсьәләләр комплекслы рәвештә хәл ителә.
Татарстанда финанс пирамидаларынан зыян күрүшлер саны 4000 кеше деп эсептелене. Бүгүн иштимагый палатада узган ушурашуда шундай мәгълүмөт жеткирдилер. 650 гариза финика, 5-си френдекс боюнча кабыл ителген. Калган ыйышмалар боюнча элеге мәгълүмөт жок. Бүгүнкү ушурашуда халыкка финанс һәм инвестиция суроолары боюнча кеңеш берүү органын болдурууга тәкъдим ителер. Белгичтер айтуунча, ул халыкка финанс пирамидаларын законлы инвестиция проектлардан айырга ярдәм итешек. Хаппер Инвест – отличная компания. От других. Хаппер Инвест – отличная компания. Финанс пирамидаларының бірінші дулқыны Россияда 90-шы елларда башлана. Советлар Союзы торқала, оқша олмашына, заводлар ябыла, оқшасызлық шыры, женгіл оқшаға қызығушылар арта. Білгішлер фикірінше, хазір пирамидаларының икінші дулқыны. На фоне пандемия. Пандемия себепле келіп шыққан хал бұл. Кішілердің көңілі түшкен, көбісі ішсіз қалған. Құтылу шарасы етіп, оларға финанс пирамидаларын тәкдім етелер. Пирамидалар кризис уақытында барлыққа келеді. Татарстанда полицияга 4000 кеше гариза язган, алар үзләрен финанс пирамидасынан зыян күрүше деп саный. 4 җинаять эше буенча әле тикшерү бара. Бу финика, Гафаров и партнеры, наследие, Русинвестгруппа ишмалары буенча. Зыян күрүшләрне хукук сакчылары шартлы рәвештә 2 төркемгә бүлә. Одна группа, она работает. Кайберләре гаепленүчеләрне якларга тырыша, финанс пирамида оештыручыларына ярдәм итәргә акча эзли адвокатлар җәлеп итә. Шул рәвешле югалган акчаларын кайтарырга өметләнә. Әмма бу үзләрен алдауына. Финиканың финанс пирамида булуы расланды, демәк акчаны кире кайтару турында әлеге сүз бармый. Зыян күрүшләрнең күбесе финанс пирамида белән эш итүләрен алдан ук белә ди белгечләр, әмма белми күрүшләре дә байтак. Финанс пирамиданың төп билгеләре оешманың лицензиясе булмау, елына 300%-ка кадәр кирем вәгъдә итү, акчаны криптовалютага күчерү. Человек, которого приглашают. Сезне финанс оешмасына чакыралар икән, аңа киңәш бирә алучы орган булдырырга кирәк. Оешманың финанс базарында эшләргә мөмкинлек бирүче лицензиясы барма? Татарстан территориясында акча белән бәйле эш алып барырга рөхсәт ителгәнме? Очень активно надо. Росреестр салым хезмәте сайтларын кулланырга кирәк. Онлайн рәвештә оешманың ни дәрәҗәдә законлы эш алып баруын белү зарур. Шулай ук судларның сайтларында карарга. Алар аша кешенең җинаять кылганмы, юкмы икәнен белеп була. Киңәш бирүче оешма булдырырга кирәк дип белгечләр. Алар Дәүләт Думасы депутатларына халык мәнфәгатен яклау буенча мөрәҗәгать итәргә уйлый. Сүз кешеләрнең юридик һәм финанс белемен арттыру турында бара. Алия Хәйретдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Бүгін Бүгілмә районында Қыры үләннән башланған янғын оздан ғына урманға көшмей қала. Ут яңа Сумарокова ауланнан ирак түгел жерде темір юл янында шыға. Районда 2 ойдан артық яңғыр болмады дейлер. Бар жерде қырылық. Бұйыл Қыры үлән яну шырақлары 6 тапқырға артқан. Әлі жәй тәмамланмады. Бүгілмәдә инде 40 шырақ тіркелген. Бүгінгі янғынның себеплерін білгіштер ашықлай. Олар мұның ут белән сақсыз шитуме, ут түртуме, әлі инде узып барушы локомотивтан ышқын шығуымы икәнін тикшере. По данному факту пожара проводится проверка. Хазыр бу очрак буенча тикшерү бара. Ютазы һәм Бүгелмә районнары кисилешендә килеп чыккан янгынның сәбәпләре ачыклана. Ут кайсы район ягыннан башланган, шуны тикшерәбез. Яршалыда бүген республиканың экология һәм табигый байлыклар министрлыгы вәкилләре булды. Шәһәрнең һәм Тукай районының беренчә проблемалы объектын карадылар. Беренчесе Олы Шилне авылында рөхсәтсез барлыкка килгән каты көнкүреш калдыклары шүплеге. Анан экологлар Мәләкәс елгасы буенча килде. Хәзер әлеге территорияны уникаль су объектларын саклау федераль проектына кертү өчен документлар әзерләнә. Мұнан тыш экологлар Билауыз ауылына да барды. Анда Түбән Кама су саклагычы яр буен карадылар, бире дә ярларын ныгытырга җыйналар. Ведется подготовка проектно-сметной документации. Бүген проект-смета документлары әзерләнә. Эшләр 2 өлешкә бүленеп башкарылачак. Финанслау тулысынча федераль бюджеттан. При работе с обращениями граждан. Экология сораулары халыкны борчый. Без бүген берничә объект табылдык. Бу эшләр контрольгә алыначак. Елның ничек кенә авыр килүенә карамастан, Татарстан социаль-икътисади күрсәткечләр буенча илдә беренчеләр рәтендә. Бу турыда бүген Фәрит Мөхәммәтшин Буа районы халкы белән очрашкач әйтте. Буада социаль корылмалар төзелә, бердәм дәүләт имтиханнарын югары балга тапшыручылар арткан. Быел беренчегә керүчеләр дә күп. 481 баланы мәктәпкә әзерләргә булышканнар. Болар турында Фәрүзә Мәҗитова. Мында дәфтерләр дә бар, карандашлар да бар, даже дневник дә бар. Яңа уку ел алдыннан өр яңа портфельләр. Бу бүләкләрне Буаның беренче сынып укучылары парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин кулыннан алды. Районда беренчегә баручыларны хәйриячеләр ярдәме белән ел саен шулай мәктәпкә әзерләү күркәм гадәткә кергән. Бергәләп, затып,
Бутантана буа үзегіндегі шекер заводы паркында өте, аны федераль программа бойынша түсіклендіргенлер. Мұнда қазір сәхне де, отырғышлар да, велосипедте ері үшін юллар да бар. Узған елмайда ремонт башладық, қыш тәмамладық. Хәзір бұл парк күңілі шараларыны мәнешулай бірге жилік үткәрі орнына әуелді. Юность спорт мәктәбіне де капитал ремонт ясалған. Мұнда хәзір волейбол бойынша қызлар командасының көнекмелері уза. Учиться хорошо, заниматься спортом, его величеством волейболом. Я как президент Федерации волейбола республики буду за этим с удовольствием наблюдать. Буада заманша спорт курулмалары түзіле, юллар салына, парклар яңара. Бу мақсатларға бюджеттан бұйылғына да 800 миллион сум оқша бөлінген. Еш буын маңа жауап етіп, өз оңышлары білен сүйіндіре. Бірдем дәулет имтиханларын тапшырып, юғары бал жиушылар саны арта. Бұйыл андайлар 54 районның ғырурлығы болған егіт қызларға Фәрит Мұхаммәдшин премия тапшырды. Илфат Салаватуллин Оксу ауылынан информатикадан имтиханны 83 балға тапшырған. Үзім ұқысың, тұрышасың, ұқтышы білен контактта болырға керек, ұқтышы білен көп заниматься. Үзің әзірлендірге тейшісің әзірлендірге. Мәдәният үзәгендә кунакларны әнә шулай каршылыйлар. Монда Фәрит Мөхәммәтшин район халкы белән очрашты. Үз чыгышында Буадагы үзгәрешләрне бәяләде. Материаль-техническая база, успехи в спорте, в целом в развитии района, они достаточно впечатляют. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм сәнәгать үсеше буенча Россиядә 4-нче урында. Быелгы корылык икмәк уңышына тәэсир итсә дә, халыкны тәэмин итүдә тоткарлык булмас дип парламент рәисе. На сегодня 83% уборки закончено. Мы чуть больше 2 миллионов тонн зерна намолотили. Я думаю, значит, в целом сомнений и каких-то серьезных переживаний по обеспечению зерновым продовольствием, хлебом нашего населения у народа возникать не должно. Но надо очень серьезно сейчас заниматься заготовкой, возможной заготовкой кормов для животноводства. Буа районында ауыл хужалығы сәнәгать үсіште. Келешекте аны инвесторлар үшін тоғында қызықлы ету бұрышы тұра. Фәйрүзе Мәжитова, Ғаділ Мендубаев, Яңағастыр каналы. Күннің екінші артысында Фәрит Мөхәммәтшин Тәтеш районына юл алды. Бақыршы хужалығының кукуруз қырларын қорады, егіншілер білен оралашты, оңыш білен қызықсынды. Бұлған егінді түкме шешме жиіп олашақларына шаныш білдірді. Бүгін парламент рейсі Бақыршы ауыл жерлігі башқарма комитетінің яңа бинасын ошу тонтанасында да қатнашты. Ауыл халқы өзара салым программасында актив қатнаша, шешмелер, ишіголларын, юлларына түзіклендірелер. Ауыл проблемларын халитуда республика программаларының да файдасы зор. Бұл хақта Фәрит Мөхәммәтшин район халқы білен шырашуда итті. Федераль үзәк ярдәме белән социаль объектлар төзелә, яңа программалар барлыкка килергә мөмкин. Авыл хуҗалыгының состояниесен әйтик, андагы эшләр белән кызыксынып, уборка мәсьәләләрен, урып җыю мәсьәләләрен карап, тагын да киңәшләшеп, ниндидер яңалык, яңа ярдәм сорыйлар, аларны кайткач бергәләп уйлашырга насип итәбез. Хәр йортқа юғары тезлікле интернет. Телеком жәмғиеті бестелерді ешеген татарстанлыларыны яңа технология бойынша интернет шілтеріне тұташтыра. Ол джипон деп атала. Мақсус кабель ярдәмінде интернеттің хәр бір йортқа ойрым кіртелері нәтижеді. Компьютерда тез ішілі, телевизордан да юғары сайфатта 180 канал қора бұла. Сейчас идет загрузка игры. Раил Ғиләжетдинов Лайыш районының Ұлы Қобан бистәсендә яши, моңа кадәр яраткан тапшыруларын яхшы сыйфатта карый алмаган, чөнки мобиль интернеттан файдаланган. Джипон технологиясе буенча Телекомга тоташкач интернетнең тизлеге 25 тапкырга арткан. Хәзер интернет киткәч, бөтен гаиләдә утыра, бөтен кеше балалар да кино карый, телевизорда мин дә кино карый алам спокойно. Шәһәргә йөрергә түгел, бөтен әйберләрне өйдән эшләй алам. Интернеттің тезлігі секундына 500 мегабиттан да юғарырақ, бір юлы бірнеше техник жойланма тұташтырға, видео әлімтәге шығарға, үйде тұрып онлайн білім алырға мүмкін. Телевизор 180 каналыны яхшы сыйфатта көрсетті. Оптика жіпсілі кабеліне Таттелеком хәр йортқа ойырым сұза. Участікті әлі бір кім ешемеген ұшырақтады. Президентіміз Рустем Нұрғалиевич қашылығы қызметтәшілеріміз шілтер компаниясына рахмет айтасы келе. Нәқ міне олар білен тығыз ілімтеде тұрғанға проектіміздің тұрмышқа ашырабыз. Оптик кабель хәр йортқа кіртіле тұрған әлігі технология республикада яшаушыларға
сифатлы хизмет көрсәтү мөмкинлеген бирә. Күп торак пунктларда интернет IDCL технологиясы буенча тоташтырылган иде. Бакыр шыбыклар буенча, шуңа күрә интернет тизлеген 9-10 мегабиттан югарырак күтәргә мөмкинлек юк иде. Джиппон кертелгәч тизлек кем дигәндә 100 мегабитка җитә. 210 тысяч домохозяйств за 3 года. Без 3 ел ичендә 210 мең хуҗалыкны кылачларга җыенабыз. Хәзер 30-лап бистәдә бу технологиядән файдаланалар инде. Аларның саны тагын да артачак. Бүген Телеком компаниясы интернет челтәрен шулай ук буа, әгерҗе Алексеевский, Сталбище, Зуршилинәдә һәм башка бистәләрдә дә суза. Дәүләт думасына сайлауда катнашучылар өчен җирәбәнең бүген икенче көне иде, бушлай эфир вакытын бүлештеләр. Кандидатларның радио һәм телевидениедә чыгыш ясаячак көннәре, сәгатьләре билгеле булды. Күпме вакыт бирелә, бу мөмкинлектән барлык кандидатлар да файдаланачакмы? Алар чыгыш ясарга, дебатларга әзерме? Гөлнә Сәйфетдинова репортажы. Эфирда чыгыш ясау, дебатларда катнашу, агитация ишырында һәр кандидатка вакыт тигез бүленә. Көннәре чыгыш ясау тәртибе генә аерыла. Кайчан ничә минут жирәбә юлы белән сайлана. Санитар-эпидемиология куркынычсызлыгы өчен жирәбә көннәрен без округларга көннәргә бүлдек. 12 канал тәкъдим иткән эфир вакытын бүлешәләр. Закон буенча эш көннәрендә һәр телерадиокомпания сайлау агитациясе өчен ким дигәндә 30 минут бирә, ә гомумән 540 минут каралган. Кандидатларны Яңа ғасыр каналы һәм Болгар радиосында да карап һәм тыңлап булачак. Без гадәттәгечә ТНВ телеканалында 17 сәгать 50 минутта бирәбез вакытын. Болгар радиосында 11 сәгать 15 минутта. Һәр партияга 3 минут 30 секунд бирелә, 4 тапкыр киләләр дебатларга. Дәүләт думасына сайлауда 14 партия теркәлгән. Татарстанда бер мандатлы 6 округтан 53 кандидат катнаша. Партияләр һәм кандидатлар арасында бушлай эфир вакытыннан баш тартучылар булмаган. Здесь абсолютно равные возможности. Кемдер күбрәк, кемдер әзрәк вакыт ала алмый. Гәҗитте дә, электрон матбугат чараларында, телевидениедә дә бушлай эфир вакыты бер үк төрле бирелә. Сәяси көндәшләр белән дебатларда катнашу шуның белән кызыклы да. Наша партия ежегодно. Біздің партия ел сайын дебатларда қотнаша видеороликлар әзірлей. Телевизиянеда көпін уақыт берілсе, борысында қолланырға тұрышабыз. Бұл бізге сайлаушыларға өзебіз тұрында сөйлеу, саяси күндәшілері білен бәхәсләшу мүмкінлігі. Телевидение – это самый широкий доступный формат. Телевидение өз сөзіңне жеткіру үшін иң яхшы формат. Шуңа күрә біздің анда шығыш ясарға агитаторлар әзір. Роликлар да тездән әзір булачақ. Дебатларда катнашу жеңіл булмаячак. Бердән түгел график бар. Бу айрым эш. Кешегә үз программаңа дөрес җиткерү өчен аңа әзерлек тә кирәк. Шуңа күрә бездән дебатларга партиянең төбәк исемлеге башында торучылар барыр мөгаен. Агитационные ролики уже подготовлены. Безнең роликлар әзер. Жеребеден соң олар телеканалларда һәм башка мәйданнарда күрсәтелә башлаячак. Мәгълүмәт чараларында агитация 21 августта башланып, 17 сентябрь сайлауның беренче көненә кадәр барачак. Гөлнәс Сәйфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа ғасыр каналы. Дөрес туклаудан алып Казанны ничек үзгәртүгә хәдәр кадрлар резервы республика яшьләр проектында катнашучылар бүген үз эшчәнлекләрен Татарстан президенты аппараты җитәкчесе урынбасары Александр Терентьевка тәкъдим итте. Хәзер проектның 3-нче этабы башлана, ул 19 августка хәдәр барачак. Анда яшьләр тәкъдим иткән проектлар бәяләнә. Алар районнарда яшьләр тормышында ничек чагылыш таба, шуны карыйлар. Быелгы проектның асылы яш буын белән эшләү өчен лидерлар әзерләү. Кадрлар резервында 11 елда 12 меңнән артык кеше катнашкан, 70-тән артык проект тормышка ашырылган. Они все сами по себе интересны. Яшьләрнең үз проектлары тәкъдимнәре бар. Алар белән аралашу да сорауларына җавап бирү дә кызык. Проектларына бәя дә иштәсләре килә. Һичшиксез бу яшьләр үз урынын табачак. Статистикада шуны күрсәтә. Мондый очрашулар исә аларга ышанычны арттыру, максатлар кую өчен кирәк. Замана таләпләренә туры китереп эшләү, балалар психологиясын өйрәнү, укытучы һөнәренең бүгенге тырышы һәм актуаль мәсьәләләре. Бу һәм мәгариф өлкәсенә караган башка күп кенә сорауларга җавапларны бөтен дөньядан җыелган 4000-гә якын мәгалим эзләячәк. Алабугада 11-нче тапкыр мәктәп укытучылары фестивале башланды. Татарстан нинди тәҗрибә белән уртаклаша, Динә Хисамединова материалында. Гадәттә белем бирүче мәктәп укытучылары бүген үзләре укучылар Алабугада 11-нче ел рәттән узучы халыкара мәктәп мөгаллимнәре фестивале башланды. Биредә укытучылар гына түгел, фәнни хезмәткәрләр, галимнәр катнаша. Аларны Татарстан премьер-министры урынбасары Ләйлә Фазлыева видеолемтә аша сәламләде. Я хочу пожелать каждому. Халыкара мәктәп укытучылары фестивалендә катнашучы һәркемгә алга табада хезмәт юлында уңышлар телим. Бүген алган белемнәрегез яңа үрләр яуларга ярдәм итсен.
Фестивальның пленар утырышында оқытушы хүнәрінің бүгінгісі турында сөйләштілер. Пандемия оқу-оқыту системасына шоқты өзгәрішлер кіртті. Замана тәләпләрін исте тұтып үшлерге керек, дей Қазан Федерал Университеті ректора. Шуңа да кадрлар әзірләу мәселесіне дә өзгәрішлер кірген. Яңа программаларын кіртәбіз биологизация дейп атадық біз аны, биологический грамотность, әрі бұ вақытқа хатлык біз әйтәйедік финансовый грамотность торында, предпринимательский компетенциялар торында. Хәзір мына бұ шир пандемия, ол көрсәтті біздің спорлар возникает, это врач мы син түгел ме. Олабуғада озушы фестивальның фәнни программасында оқытушылар лекциялар тыңлай, ұсталық дәрісләрендә қатнаша интерактив майданнарда эшлей. Менә экономик форумнар була бит, икътисад форумнары Петербургта, башка регионнарда. Шуны шикелле безнең педагоглар өчен Алабуғаның менә шушы оқытушыларның фестивале яисә форумы ул шундый дәрәҗәгә җиткән форум. Уже в принципе все участвуют в компетенции. Кунаклар файда Татарстан тәҗрибәсе белән дә таныша, белем бирүче роботлар, яңа төр әсбаплар, хәтта фотоларны җанландыра торган фотоальбомнары да бар. Татар мультфильм берләшмәсе Мәскәү галимнәре белән берлектә татар телен өйрәнү өчен яңа проект чыгарган. Ок бүре белән татар телен өйрәнәбез дип атала. Әлеге проект үзенә китап, 60 кызыклы кыска роликлар һәм инде мобиль кушымтаны кертте. Бүген без мобиль кушымтаны менә күрсәтәбез, презентовать итәбез. Мобиль кушымта бик кызыклы. Халыкара фестивальгә Россиянең төрле төбәкләреннән җыелганнар, чит ил мөгаллимнәре форумында онлайн катнаша, алар мәгариф өлкәсендәге көнүзәк мәсьәләләр турында фикер алыша. Дөнья Кавказ федераль университеты мөгаллимнәре һөнәрдән органлык турында сөйләячәк. Мы приехали с мастер-классом. Без усталых дарисларында хизмәттәшләребезгә бу проблеманы шишу юлларын оңлату өчен килдек. Бу фестиваль яңа элемтәләр урнаштыру өчен менә дигән мөмкинлек. Алабугада кунаклар укучы балалар өчен эшләүче фәнни үзәкне дә карады. Уку йорты мәгариф ил күләм программасы буенча гамәлгә ашырыла. Россиядә мондый төр фән йортлары 30 лап кына. Биредә инженер, техник һәм физика, математика өлкәсендә 400 бала бушлай белем ала. Тиздән яңа уку йылы башланачак. Шул уңайдан мәктәпкә җыенырга ярдәм ит республика күләм акциясе кысаларында бүген Алабугадагы 20 балага уку әсбаплары да бүләк иттеләр. Быйыл фестивальдә 4000-гә якын кеше катнаша. Татарстаннан гына 400-гә якын мәгариф хезмәткәре килгән. Фестиваль 3 көн дәвам итәчәк. Төп максатлар – бердәмлек, дуслык һәм яңа белем туплау. Алабугадан Динәк Самдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан укучыларын 5 көн укуга күчерәләр. Республикада башлангыч сыйныфларны кыскартылган атнага күчергән шәһәрләр бар инде. Тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Казанда бүген атаклы галим, язучы, профессор, бакчачы Фарсел Зыядиновны соңгы юлга озаттылар. 1 июньдә аңа 84 яш тулган иде. Фарсел ага бөтен гомерен фәнни эшчәнлеккә, авыл хуҗалыгына багышлады. Яш эшчә үстерү буенча күп санлы мәкаләләр, китаплар бастырды. Соңгы көннәренә кадәр радиода эшләде. Аллаһу әкбәр. Мәрҗәни мәҗтиянына Фарсел Зыядиновны соңгы юлга озатырга туганнары, дуслары, хезмәттәшләре, туры тамашачылары җыелган. Фарсел абый белән соңгы 14 елда гомер иткән Венера ханым аны җылы хисләр белән искә ала. Ул бер кайчан да үзе өчен яшәмәде. Кешеләргә ярдәм булсын. Кешеләргә бер кайчан да ярдәм сорап үзе бармады. Иртәнге 7-дә торып университетка укытырга чыгып китә, кич кайта да лекцияләр, рецензияләр, китаплар яза, шигырьләр иҗат итә. Төне буе эшләп чыга иде Венера ханым. Кичкенәдән бакчачылык белән кызыксынган Фарсел абый бөтен гомерен игенчелек тормагына багышлый. Әлеге һөнәр серләре хакында телевидение аша тамашачылар белән уртаклаша. Бу иркенләп кенә урманда акрын гына үсә һәм инде бер дә башка агачларга да камаша аламы. Бүген Татарстан җөмһүрияте гомумән шундый затлы, шулкадәр гыйлем, галим улын югалтты. Бер юлы ике университет бетереп, төрле елларда агроном, икътисадчы, журналист булып эшли, аның телевидениедәге бакчачы киңәшләрен карамаган татарстанлы юктыр. Авырып торса да, соңгы көннәренә кадәр Фарсел абый радиода тапшырулар яздыра. Бакчачы булудан тыш, иң беренче чиратта язучы, шагыйр, галим, җәмәгать эшлеклесе. Һәм дә инде килеп безгә иң якыны ул безнең хезмәттәшебез, ул бик озак еллар инде менә соңгы көннәренә кадәр дип әйтик, аягында басып йөргән көннәренә кадәр Болгар радиосында бакчачылык буенча сәхифәләрдә һәр вакытта катнашып үзенең акыллы салы киңәшләрен биреп керде. Әйтәләр бит, сәләтле кеше ул һәр өлкәдә сәләтле була. Менә шул сүзләр улнак Фарсел Сахапулы турында. Якташлары Фарсел абыйны киң күңелле хезмәт сөючән ярдәмчел кеше буларак искә ала. Тормыш сынауларына бирешмейде диләр. Үзе кебек сәләтле популяр җырлар авторы, шагыйрә, беренче хатыны Фирая ханымны да ике баласын да югалта. Әмма үзендә яшәү өчен көч таба. Фарсел абыйның гаять катлаулы язмыш хакында якташлары китапта язган. Типографиягә тапшыргач,
Фарсилабы, она инде китап итеп куралмады, китеп барды. Фарсил Зиядиновны бүгін Биектау районында жерләділер. Айгел Бәдрединова, Рәмзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Әлеге шундай яңалықлар иде, кешеләребез матур үтсен, исән әмин болайық. Сейчас или дороже. В августе берите Nissan от 999 тысяч рублей. Узнайте подробности в автоцентре РРТ. Звоните 4531. Татарстанда 9-нче ел сайын уздырыла торган Ашык Республика телевизион эшләүче яшьләрнең «Наше время, безнең заман» иҗат фестиваленә старт бирелде. Катнашу шартларын bzzm.ru сайтында белә аласыз. Начинайте получать пенсию на карту «Забота». Вернем до 1000 рублей от покупок лекарств и продуктов. Оформите карту на сайте akbars.ru или в офисах банка. Если вы носите очки, это реклама для вас. Весь август в салонах Корт Оптика. Очки для зрения на заказ по пакету «Эконом» всего 990 рублей. Каждый завтрак может стать особенным, если на столе сливочное масло «Акмай». «Акмай» – все как по маслу. Вклад 6 звезд. До 6% годовых. Откройте вклад в офисах Акбарсбанка. Подробности на akbars.ru. Хөрмәтле тамашачылар, Кинчурин театры сезне 19 августтан 29 августка кадәр булачак бәйрәм спектакльләрендә көтеп кала. Билетлар алырга ашыгыгыз. Бәйрәм концерты. Катнашалар Зәйнәп Фәрхетдинова, Филюс Каһиров, Вилли Усманов, Марсель Вагизов, Зарина Хасанчина, Илгиз Мөхетдинов, Алина һәм Азат Кәримовлар, Илнар Миранов, Илюса Хужина, Илгиз Шәйхразиев, Зөлфәт Зиннуров. 30 август. Филармония. Гинекология здоровья семьи – это забота о женском здоровье с детских лет. Опытные гинекологи-эксперты, все виды диагностики и лечения, хирургические операции. Телефон в Казани 204-2-700. Хөрмәтле театр сөйүчеләр, Гөлескәр Камал театры сезгә шәһәр һәм республика көне уңайыннан 25 августтан 29-на кадәр үзенең иң популяр спектакльләрен тәкъдим итә. Билетлар сатуда 12 яшьтән өлкәннәр өчен. В Казанском цирке с 24 июля новая цирковая программа «Дикая планета». Эфирда хава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш бүгелмә бавылы ознакайда аяз һәм кояшлы көн көтелә. Югары атмосфера басымы тәэсирендә хава массалары шактый җылыны, төнлә дә кайбер районнарда температура 22 градуска җитә, төньяк көнчыгышта көндез температура 30 градус. Татарстанның төньягы әгерҗе минзелә-минзелестә кояшлы көн көтелә, температура нормадан 7 градуска югары. Атна уртасында да эссе булачак, шулай да салкын атмосфера фронты якыная. Моның тәэсирендә алдагы көннәрдә һава шартлары бераз үзгәрә, ди фаразлы синоптиклар. Көньяктан искән җил тәэсирендә төньяк көнбатышта да һава массалары җылына. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн аяз һәм кояшлы булачак. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта антициклон тәэсире көчле, температура 35 градуска кадәр. Халык сынамышлары буенча август айында яуын төшүмнәр булмаса, көз суык һәм яңгырларга бай була диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Ос федераль шелтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыр кабыганасы һәм бунар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Біздегі ауыртуға түзер хәл қалмады. Меңа протез қойдылар, әмме иелешіп болмады. Аяқ қабаса алмадым. Доктор Оста исән қалған буынны операциясыз құтқарып қалырға сөз берділер. Яңа буын инъекциясы ярдәмендә біз юғалған кимиршек тоқымаларыны тұрғызырға һәм хәтта артрозның ауыр формаларында болған буынның хәрәкәтшенлеген қайтарыға үйрәндік. Мен протезлаудан баш тарттым. Ике тізімні де дәваларға һәм ауырту хақында башқа бір қашан да іске түшірмем деп үміттенемін. Қазанда күн қояшлы болашақ, 35 градусқа қадар жылы. Күн батыштан
алған жел. Атмосфера басымы 3,5 бағанасының 755 мм тәшкел ете, хауаның шағыштырмаша дымлылығы 40%, жернің магнит қаратыныш. Бүгін емін ашылар, есен мен болығыз.